Менә Сөембикә журналында да менә шушы профиль чыгардылар. Анасын тагын афишаларда бүтән җирдә профиль тора. Эченә ачып карасаң, менә монда, менә бу фотоны нәрсә өчен шуны чыгардылар дип күрәм. Менә монда шушы патшаның кыйммәте шундый буламы? Әйе. Ул бит ул мискин. Анасы менә күпме диләрне ачып карыйм, күпме менә шундый буламы патша бикә? Аның кыйммәте мискин дигән сүз. Менә бу мискин. Менә Мырза кызы. Менә бу мырза кызы. Да, бу мырза кызы. Күрәзәле. Бу әйтеп тора мин мырза кызы. Менә шундан соң хәзер Сөембикә уйлаган артистны күрсәтә. Да. Ул артистка менә мин аны шушылай заставить иттеләр, шундый образ ясарга. Монда ул менә бу 4нче класста укыган кыз. Әйе, бу патша бикә була миндә аның. Аның кыйффәте мискин бит аның кыйффәте. Мискин ул. Менә бу елап җибәргә торган мискин. Уйдан мин бу дөньяга дип әйткән кыз. Сөембикә күп символиклар ортасында халкына. Габдулла Тукай безнең ир-атлардан һәм Муса Җәлил. Менә без символик рәвештә без аларны һәр вакыт татар халкы дигәндә иң беренче күз алдында безнең татар милләтенең символиклары булып торалар. Һәм менә бу опера аны кичәйтте. Менә бу безнең образны, менә шушы безнең хатын-кыз безнең шушы символиканы ул кичәйтә. Безнең тарихыбызны чын-чынлап хөрмәт иткән автор дип уйлыйм. Ринат Халиста үзен күрсәтү кирәк. Бигрәк тә. Бөтен әнә Тукай операсында да шулай булды. Аннан соң Державин премиясын алган вакытта да ул менә мин ул. Менә мин. Миннән башка монда бүтән кеше сүз әйтә алмый. Әйткән сүз менә минеке. Мин аны чын тарихыбызны белгән кеше дип, автор дип уйлыйм. Чөнки институт елларынан беләм. Үзенең күзенә дә карап әйтергә курыкмыйм бу сүзләрне. Тукайны ничектер мыскыл итеп чыгарды. Шуннан соң да сабак алырга тиеш иде ул. Ул аны аңламаган икән, ник тотына ул? Үзен күрсәтер өчен генә кирәк аңа. Сөембикәне кирәк түгел аңа Сөембикәне кем икән? Шуңа күрә аңа шаккалыдан мыскыл иткән, тергәләп мыскыл иттергән.